Элек-электән крәстиян хезмәте зур хөрмәткә ия булган. Авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре байрамы районда киң күләмдә үтте. Байрамды аграрийлар күтәренке кәеф менән каршы ала. 9 ай һөҙөмтәләре буйынса авыл хуҗалыгы предприятиеләре 2 миллиард 381 мең һумлык тулайым продукция етештергән. Бөртекле һәм бөртекле кудаклы культураларның һәр гектарынан уртаса уңыш 22,8 центнер, шәкәр сөгөлдөрөнөкө 285 центнер тәшкил итә. Иген культураларын үстерү йәһәтенән район республика буйынса тәүге бишлек исәбендә. Ел дәвамында малдар һанының һаклануы ла позитив факт. Һөт һауы буйынса Шаймуратов хуҗалыгының Шаймуратов фермаһы гадәттәгесә алдынгылар исемлегендә. Шаймурат сөтчөлек фирмасында 300-дән артык сауым сыйыры бар. Соның 230 башы сауыла. Калган неләре родильныйда торалар. Каждый сыйырдан менә яңа бозаулаган сыйырлардан 24 литр сөт, литр суточный, тәүлек сауым. Былай общий лига килгәндә 17-18 килограмм тәүлек сауымында. Югары күрһәткестәр көндө төнгә ялгап эшләгән ябай эшсәндәрнең хезмәтеннән үрелә. Бүген улар байрамдың төп кунагы. Механизаторлар, һавынсылар, малсылар, агрономдар, хуҗалык итәкчеләрен муниципаль район хакимияте башлыгы Фәнзил Сыңгыдов, авыл хуҗалыгы министрлыгының хезмәтте мотивациялау һәм дәүләт милки идаралыгы начальнигы Радик Исаргапов һәм башкалар бүләкләне. Сәхнәгә күтәрүселәр араһында яшьтәрне күрү аерылса куаныслы. Камскал училищен 943 оқып бітіп, шунда практика үтергә килгән парламент авылына. Шунда торып калдым. Тантана байрам айканлы әзерләнгән концерт программаһы менән дәвам итте. Ә һуңынан авыл уңганнары хезмәт урындарына ашыкты. Ултырышта әйтелүенсә, алдагы көнгә төп бурыстарның береһе барлык хөрөнтө ерләрне һөҙөмтәле файдалану, тәрбияләнмәгән майдандарды кәметү, яңы инвесторлар йәлеп итү, малсылыкта тоҡомло таналар исәбенә һыйырҙарҙың һанын арттырыу. Республика башлығы Рөстәм Хәмитов билдәләүенсә лә, Башҡортостан аграрийлары һан буйынса гына түгел, ә сифат буйынса ла алдынгы позицияларға сығырға тейеш. Илнара Абакачева, Дамир Мөхәмәтйәнов, Ҡырмыҫҡалы ТВ.